Яшәү өрим дисәң, кил бирәм. Сулышым сайын сулганда сизерсең, син тере. Кулыңа кунган карларны күреп такыя әврәсең килмәсме? Син минем тормышның бизәксез кысасы, өлгече, йозагы, келәсе. Давыллар буларлар, дәлилләр сызылыр. Мин синсез хаятны уемда кичерсәм. Тик бушат муенны, тик җибәр тезгенең, сизелсен чынбарлык. Мин исән. Өметләрем оча, тик башымны күтәр югары. Мин чынлыкның чынлыгыннан куйдым, хаксыз дөреслектән мин гарып. Бүтән булган канун түгел, бозалар бит китми исләре. Бу шәһәрнең мин гөнаһсыз кулы, бу авылның изге исәре. Күзгә төртсәң беркемдән күрмәс, кычкырсаң да ишетмәс беркем. Бүген сыерлары таралышты, шыбыртысын сатты көтүчем. Утын өстендә мәҗлиси кыз бии, таныш көйгә шатыр-шатыр. Синдә бу дәрт күптән үлгән, ушак кырыена гына утыр. Сыгылмалыгына шаккатып, җирән чәчле җир кызының галәмеңне исеңә ал. Аның да бар үз йолдызы, аның да бар үз терәге. Шуңа ди ул таш сибә. Аның өчен агач корбан итә үз йоласы, аның үз тәртибе. Син дә аныкыдай ышанмыйсың. Табынуын синең салпы ятка салам. Кызның биегән нурыны кара күмер, сиңа барып сукланырга кала. Серле джаз дөньясы колакны кытыклый, танышлар сәламнәр бирешә. Кулыңны сузуга юкка чыгачак, кесәне алдаучы бу рәшәт. Синең кул өстәлгән нокталар өләшеп, мәгънәсез бушлыкны сөйләмгә үзгәртә. Джаз абый, кара кул, аппак теш уенны, сүзеңне сергетә. Чынаяк кырые хыялга бирелеп, иренемне тешли үбешә. Кашыгымны тотар хәл югалар, өстәлгә төшә, көнләшә. Бу кайнар дуэтта мин артык тоелам, ичмасам сүзеңнең юк җае. Безнең иң каты ачулы чак иде, дәшмичә үтергән бер ае. Без бергә дә юкта, һәр өндәүгә нокта, тынычланыйк. Үрләреңнең юкса баскычлары тупса менә булмый. Һәр мырлашу юктан, кем карадан, актан аңлашылмый. Шәрифләүләр юкка, бу кышкы суыкка, яланыз чыкма, зинһар.